TMTV. Selam dostlar. Selam bizimle yıldızlarımız. Bugün bizning TMTV kanalında balalı salyanka hit parada. Demek men Ramil Sharapov. Hem men Zaliya Zinnurova. Hit paradni boshlaymiz. Urra! Zaliya, tezdan bizning yangi yil. Mana sen qish boboga xat yozdingmi hali? Narsa so'rading? Men yangi kitob so'radim. Chunki men o'qishga yoratam. Молодец. Mana balalı salyanka hit paradında qatnashuvchi bolalar narsa so'radi ekan. Bilmaysizmi? Mana hozir bildirmiz. Qizg'anishga qarshi bugun biz bir qatnashuvchi bilan sovg'alashamiz. Bu hit paradimizning tub qoidasi. Amina Ahmadjonova, biz seni yangi kliplaring bilan tag'ida kutib qolamiz. Bolam deyib tuğan tilde endişemi etkem. Eyniyim deyip ben kegime min tuğan tildeysem. Dünyada inima duril, ol minem tuğan ilim. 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 Ramil abay, hozir hit paradda kim bo'lashaq? Zaliya, hozir shodlanarga kerak, shodlanarga, chunki hozir hit paradda premyera. Düşegeler hadiresi erede dağdan, manzarada şadlığı da barısı ortak. Yoksun men gitken yardların, ötken günlerim, yazmış alda ezirlegen, en zor bulegin, en yaxşı gün. Ele oldu, ele oldu, barısı da kıyaldı, yol yaptırdı, ayak bulup afıkladı. Nişikini eğlendirme tügere dünyan, yoğalsan da sana digen kirege koytan. Bir yaktan batsa da koyaş ışıksız ışan, bizning tonlar sızılıp ortar. İkinci yaktan en yaxşı gün, ele oldu, ele oldu, barısı da kıyaldı, yol yaptırdı, ayak bulup afıkladı. Bilmesek de olda yollar koy değil desin. Yana barılış ardından neler ödesin. Dik yaşavga mehabetim şu kadar güçlü. Behutura buza olmaz bari bir bezme. En yaxşı gün, ele oldu, ele oldu, ele oldu. Var hayallar, şınığa aşağı, ışanmanda, ışanmanda. En
Хәзер эфирыбызны настроение төркеме дәвам итә. Ринат, Зөләйха һәм Әминә? Әминә алар күп бүләкләр сораган. Әйеме? Рената мәсәлән, яңа клип сорап хат язган икән. Зөләйха барлык якыннарга да сәламәтлек сораган. Менә Әминә Евровидениедә катнашырга теләк белдергән икән. Кызлар, бүтән хыялларыгыз чынга ашсын, яме? Без сезне карыйбыз. Эй, Кәримә! Сәлам, Шәрифә! Биби Сылу кайда? Кызлар! Мин монда! Китте! Take another minute just to give everybody a movie never seen a hit with another. Let me get up everybody that be moving with on your mark, so you ready? Let's go. Wow. Зәкә, зәкә, биби, Сылу Кәримә. Зәкә, зәкә, биби, Сылу Кәримә. Гайшәдер, Галимәдер, Хәнифәдер, Зәрифә. Гайшәдер, Галимәдер, Хәнифәдер, Зәрифә. Зәкә, биби, зәкә, Фирания Гөлсинә. Зәкә, биби, зәкә, Фирания Гөлсинә. Әмә гелсән диеп тора кубызларда Әлфия. Әмә гелсән диеп тора кубызларда Әлфия. Биби Сылу. Әкен-бәкен, кәрмән-тәкен, зәмбизәү, гөмбәшек. Уйда уймак, табыда кыймак, ништә бәлеш алдашык. Дәүләт бабай ашлыкчы чыга таулатырдашы. Дәүләт бабай ашлык чәче. Без идек, без унике кыз идек. Базга төштек, май ашадык, ләккә кердек, бал ашадык. Күл буенда су иштек, су буенда су иштек. Илектән, җилектән, бәрәмәчтән, коймактан, арбадан, бодайдан, эшләр китәр уңайда. Бәрі хайп Хөснетдин, Шәрәфәддин, Шәйхетдин. Бәрі хайп Хөснетдин, Шәрәфәддин, Шәйхетдин. Бибилика, Мизакида, Бану Сулу Шәрифә. Бибилика, Мизакида, Бану Сулу Шәрифә. Ак Төркия җыеннары да, күк Төркия җыеннары. Кунаклары биеп тора кая хозяиннары. Кулымдагы йөзегемнең исемнәре Фирая. Сикреп бигәндә Кебрая, Турая. Кулымдагы йөзегемнең исемнәре Мөхәммәд. Әй Мөхәммәд, синең белән утыруларым рәхәт. Йөгереп чыктым бакчага, бастым сукыр акчага. Ирхам ярым бар чагында, нужда күрмим акчага. Исем китте. Зәкә, биби, Сылу Кәримә. Зәкә, биби, Сылу Кәримә. Гайшәдер, Галимәдер, Хәнифәдер, Зәлифә. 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 Будьте внимательны и осторожны. Фирменный скорый поезд номер 46 с сообщением Москва-Воронеж отправляется с первого пути. Желаем вам доброго пути. Зәлия, беләсеңме чиратта кем? Белмисеңме? Мин беләм. Камил Вәлиев була хәзер. Камил Вәлиев үзенә ул профессиональ микрофон сораган икән. Бу теге Ришат Фатуллинники кебекме? Юк, ул Ришат Фатуллинның микрофон сораган. Ну, Зәлия, арттырга дисәң, сиңа куш инде, без көлешәбез, ә сез җыр тыңлагыз әле.
Зәлия, бір шылма матуриттіріп елмайып отырабыз қазір. Чөнки біз хит парадны бергәләп дәвам итәбез. Хәзер чиратта Дилә Хамматова. Дилә үзенең гаиләсенә саулык теләгән. Әйеме? Әйе. Алайса мин дә үземнең гаиләмә саулык телим. Хаялларыбыз, теләкләребез чынга ашсын. Хәзер безнең чиратта иң кечкенә резидентыбыз Айдинә Хәбибуллина. Ул нәрсә сорагансың Кыш бабайдан? Син белмисеңме? Мин беләм. Ул сөйләшә торган һәм йөри торган курчак сораган. Мәм. Матур булса да, тамса
парадына алға таба devam etemiz. Һәм биредә Динә Минниханова. Әйме? Bizne Tingiz Дуңгызын сұраған екен. Нәрсә сораса сорасын, иң мөһиме ул безнең өчен һәм тамашачылар өчен җырласын. Карыйбыз. Yaratara geldik biz bu җиргә. Яратмаган йөрәк янамай. Янамаган йөрәк түгел. Янамаган йөрәк түгел. Яратмыйча безгә ярамай. Яратыз туган илебезне. Яратыз туган илебезне. Dünyada qaramay. Мәхәббәтсез яшәү ярамай. Dünyada qaramay. Мәхәббәтсез яшәү ярамай. Яратулар булмый җиңел генә. Күңелләрне мен кат яралай. Тик барыбер яратырга кирәк. Сагышларны таратырга кирәк. Яратмыйча безгә ярамай. Яратыз газиз аналарны. Яратыз газиз балаларны. Dünyada qaramay. Мәхәббәтсез яшәү ярамай. Dünyada qaramay. Мәхәббәтсез яшәү ярамай. Яратулар булмый җиңел генә. Күңелләрне мен кат яралай. Яратырга кирәк Таһир кебек. Яратырга кирәк Зөһрә кебек. Яратмыйча безгә ярамай. Яратыз туган илебезне. Яратыз туган илебезне. Dünyada qaramay. Мәхәббәтсез яшәү ярамай. Яратыз туган илебезне. Яратыз туган илебезне. Dünyada qaрамай. Мәхәббәтсез яшәү ярамай. Dünyada qaрамай. Мәхәббәтсез яшәү ярамай. Efirine Zerrinə Fattıxova devam etem. Ә менә Зәринәгә конфет тә, курчак та кирәкми икән. Нәрсә кирәк? Планшет кирәк анарга. Мин дә планшет сорыйм. Ләкин әтидән. Әтидән, чөнки Кыш бабайның планшетка акчасы җитми. Нурхам җылылык бар әнием кочагымда, әниемне кочагы, изгәлекләр чагы, балам дип назлап сөеп, ярар син тагын. Әниемне кочагы, изгәлекләр чагы, балам дип назлап сөеп, ярар син тагын.
Хәзер Елмай төркемен каршы алабыз. Елмай төркеме өчен тавышларыгызны калдыра онытмагыз. Һәм елмаерга онытмагыз. Şabata İşlerinde garmonini Garmon çinilerli Şiber kazarana kara pana kara Yılmayı biyetimi Şabata tulayık Sincanini gabayık Şabata tulayık Sincanini gabayık Eyde birge Nige yıldız yürürge Eyde birge Nige yıldız yürürge Haklı size kulmegenler mergine kigen idim Siktir hançı berez bulsun deyip güneşsegen idim Ekmek ereme medine böyle Eşindeki sırlarını sileme bir o gede Eşindeki sırlarını sileme bir o gede Eşindeki sırlarını sileme bir o gede Ağıy gelir çıkan çaktan kalmış öpen yıl saldım Sine ula begirkeyim kalmıştan neşke kaldım Ekmek ereme medine böyle Eşindeki sırlarını sileme bir o gede Eşindeki sırlarını sileme bir o gede Eşindeki sırlarını sileme bir o gede Bas kazım, bas kazım Bas kazım, bas kazım Happy bear Bas kazım, happy bear Silmez basın bin basam Bas kazım, happy bear Silmez basın bin basam Senin başka nezlerine mindeki tere basam Senin başka nezlerine mindeki tere basam Sine kara kaşıdım, mine kara kaşıdım Sine kara kaşıdım, mine kara kaşıdım Bez idek, bez unike kaz idek Baz atıştık, maya şadık Leke geldik, bala şadık Kul boyunda su içtik, su boyunda su içtik İlekten, jilekten, peremeşten, kaymaktan Arpadan, gılaydan, eşler gider ulaydan Şabata tulayık Sincanini gabayık Şabata tulayık Sincanini gabayık Eyde birge Nige yıldız yürürge Eyde birge Nige yıldız yürürge Дәвәнием чыры белән эфирда Рената. Рената турында нәрсә әйтә аламыз әле, әйме? Ул телефонда уйнарга ярата икән. Шуңа күрә ул Кыш бабайдан iPhone X сораган. iPhone X. Кыш бабайдан ди бүләкләр бар микән ул? Бар инде бар. Әнидә сораган иде. Аңа бүләк иттеләр бит. Ну, Кыш бабай. Elde sine bar deveniyim Sinin
Dostlar, to'tinib o'tirig'iz. Yilmayab chunki hozir ekranlarda Rihanna G'ammarova bo'lacak. Rihanna resim yasarga bik yarata ekan. Bek yarata ekan. Şoňa görä ol Malbert hem türlü resimler yasytyrgan bu yollar sıragan. Rihanna üçün tavuşlarınızı qoldirga unutmağız. Biz indi kaldırdık. Neseler saklıyken şalkadan su yılgası sırlı dolkınarga karap bir jerim bir jerlası sandığa sarı kamışta kızın sudun yarında simbike hambikenin güzelliğe turunda sandığa şımsayda sayra kızın su kamışında simbike güzelliğe var senin tavışında yerde kupme motor güller kupme şeşek bor iken dünyada bir şeşeklerden motor bulan ham biken simbike manarası gölüskeni yezene uzet bulan ham bikenen akıllı figürlerde doğru bulan sigem diken siyude de süzde de simbike merhaba
Зәлия, һәм инде телевизор караучы дусларыбыз. Шуның белән шул балалы солянка хит парады ахырына да якынлашты. Сезнең белән Мин Зәлия Зиннурова. мин Рамил Шарапов һәм ишибез Сау булашабыз!